укырга кирдем икән, мин яхшылап укып бетерергә тиеш. Җырладым икән, мин яхшы җыр җырларга тиеш. Уйнадым икән кинода, яхшы иттереп аны эшләргә тиеш дигән кебегрәк. Бөтенләй яратмыйча җырладым. Барлыгысына. Бердә яратмадым. Просто Вот это мне яңалык. Аранжировкасы ошыйды. Җайлы. Миңа рәхәт. Алсу дисәгез, Алсу яр, миңа Асыл яр, Алсу Икесе дә ярый. Синең асылыймы? Сеңлем Асыл исемле. Шуның белән Шуннан килеп чыктымы бу мин Минем чорда Алсулар бик күп иде. Хәзер мәсәлән 19, 20, 20 яшьлек Асыл яр миңа язырга мөмкин. Андыйлар бар. Минем исемем Асыл яр. Синең үзеңнең балаларның исемнәре дә шундый. Әмир, Мәгънәле. Нәүбәхәр. Утыз, 40, 50. Сәлам дуслар, минем исемем Венера Аитова. Сез татар хатын-кызлары өчен беренче подкаст карыйсыз. 30, 40, 50. 30 Гүзәлия Хөснетдинова, биюче, блогер, җырчы. Татарстанның халык артисты Зөлфия Валиева. Уң канатым, сул канатым, фәрештәм, сул Һәм фәрештәм. безнең яраткан, акыллы, шибәр, матур, талантлы Венера Аитова. Рәхмәт. Кызлар, бүген уңыш турында сөйләшергә әле. Ничек уйлыйсыз, ни өчен бер кешегә уңыш бик тиз, бик иртә килә? Икенчегә кыен, озак, көттүреп килә. Кемнеңдер тырышлыгы, кемнеңдер менә бәхете инде, ничек язылган тегендә, кемгәдер везение менә кирәк вакытта ниндидер җирдә барлыкка килеп, или кемнәрдер сине күреп алып, шуннан барлыкка киләдер ул уңыш. Уңыш дигән сүз тәрҗемә итсәң, ул бик үк дөрес түгел ахрысы. Уңыш ул урожай дип әйтсәң инде ул теге бик тупас була инде, успех име. Уңыш ул успех, русча успех, ул ниндидер бәхет белән дә бәйле ул. Ниндидер менә удача, язмыштан килгән ниндидер тәмле өлешме ул шундый име, шундый менә язылган әйбер. Менә миңа калса, әйтәләр бит әле, насип булган ризыгың тишеңне сындырып керә, корсагыңны ярып керә име. Менә ул әйбер ничектер менә шулай зур китапта язылгандыр кебек кешенең язмышына. Бәлки кайберәүләр үзләрен тынычландыралардыр, тик берәй эшләми. Насип булса, миңа әбием әйтте. Насип булса, тишеңне җыртып керә дип кенә көтеп утыралар. Юк, менә әйтәләр бит, берничә юл бирелә дип сиңа, син шул юлны үзең сайлыйсың дип. Барыбер нинди дә булса тырышлык кирәк икән. Эшләргә или теге нәрсә булса алып килергә белмим инде. Шундый үзе кирәктер инде ул барыбер. Менә кызлар, белмим, хәрсез көләрсезме, юкмы, ышанырсызмы икән булай бергә безнең яраткан астрологыбыз бар, Лира исемле име. Венера, син дә беләсең име. Менә ул минем малайыма натальный карта эшләде дә, Кәримгә натальный карта. Ул безгә юрады Кәримнең зур уңышын. Мин башта тегәлгет. У него вот в доме цветущий балдахин. Нәрсә ул цветущий балдахин, анда бит инде йортларга бүленгән теге натальный карта. Кайсы җир чәчәк атамының. Әйе, ул цветущий балдахин аны аңлата икән, что каядыр менә тиз арада аның уңышы булачак. Безнең Кәрим җиңде World Skills'та, Европада инженерия космических систем, алар 3 егет Казаннан алдылар медальләр һәм шундый зур уңышка ирештеләр. Мин шулай уйлана калдым, әйтәм, карар, ул бит уже язылган, ул миңа аны әйтте. Лира, и мин аның белән бүлештем, он говорит, я же говорила, у него там цветущий балдахин. Шуңа күрә мин әйтәм, хәзер карыйм әле, минем натальный картада цветущий балдахин бар. Бармасың? Ну, минем язылган, что мин ролевая модель, мин 50 яшемдә ниндидер менә кешеләргә, ниндидер үрнәк буларлык кеше булырга тиеш булган әйбер язылган. Миңа аны инде 38 ел элек юраганнар инде ул әйберне. Минем менә шундый сезнең бармы ул? Менә гадалкага. Минем бармы икән, мин оныттым, карале. Юк, менә минем карагыз, бер тапкыр менә шундый история булды. Гадалкага бардым. Мин ул вакытта квартира турында уйлап йөрим. Шундый менә хыялымда бар. Мин әйтәм, квартира ала аламмы мин дидем. Ул миңа просто әйе, күрәм, квартиралы булачаксыз ди. Мин бит аннан соң көтеп утырмадым, квартира булачак. Мин наоборот дитем, эшләргә дә эшләргә кирәк икән миңа, эшләргә дә эшләргә. Шуны сынап тагын менә Аллашка ипотека. Бәлки кызлар үзегезгә программирование дигән әйбердә бар. Үзеңә программировать димәк, ниндер уңыш булачак. Син инде шушы квантовое поле дип әйтәләр, син аны тартып китерәсең. Тартып китерә башлыйсың. Үзеңнең балаңа нидән бик күп әйбер тора.
Ул бит чыннан да Каян нидән беләсең дә каян үзендә- килгәннең уңышын, белмисең бит аны, Белмисең. Венера. Мин бит белмәдем. Кәримнең мәктәптә физика укытучысы белән ниндидер микросхемалар, спутниковый, алар космический спутник ясадылар. Эши малай, мәктәптә укучы малай үз укытучылары белән, физика укытучысы белән космический спутник ясап, алар җибәрделәр WorldSkills'ка. Һәм Татарстан җиңде, менә шундый зур күләмле дәрәҗәле нидә конкурста. Мин аны белмәдем, анда эшләгәнен, бер каян килгәнен белмисең. Бер карасаң, уңыш, ул менә успех мәгънәсендә, ул чыннан да берничә фактор җыелмасы кебек, әмма анда булырга тиеш вакыты, урынлылыгы да булырга тиеш. Менә бәлки синең шул мөмкинлек килеп чыгыр, ә син әзер түгел әлеге мөмкинлеккә. Әйе. Мөмкинлеккә һәр вакытта әзер дә булып Әзер торырга булырга. кирәк, тырыш та булырга кирәк. Менә әгәр дә синең максатың куелган икән, син озак көтәргә мөмкинсең, әмма ни өчен әйтәләр, тәккә бер кешеләр теге менә үзенең максатына бара да, бәлки аның мөмкинлек юк, еллар буе юк, әмма аның ни кимеми, ул һәр вакыт әзер тора һаман да. Һәм шушы Шанс. килеп чыкканда шанс ул аңа әзер. Һәм шуннан соң барсы да килеп чыга. Бүгенге безнең героинябыз миңа калса аңа бик иртә килде кебек. Менә шушы бәхет кошы дип әйтик мәгънә нәрсә Кисәң дип. Бик Килде. яшь йолдызга әверелде дип әйтим соң. Ул менә шундый телевизордан да күрсәттеләр аны, кинода да төште ул име. Шундый зур концертта, каядыр Мәскәүгә барып татар җырын тыңлатты. Инде хәзер аңларлар кем турында сүз барганын име. Ул чыннан да безнең өчен эталон иде, шулай бит. Әйе. Шул Чынлап та менә шушы. минем яшь вакытымда аны гына карап, тыңлап, Миңа гомумән аңа Яшәдек. әлеге уңыш кинәт килгән кебек булды. Үзе ничек булды икән дә, гүзәл үзеннән белеш. сырыйк. Икенче лешкә күчәбез. 30-40-50. Безнең дусларыбыз Смотри офтальмологик клиникасы. Смотри клиникасы бөтен гаилә өчен заманча офтальмология үзәге. Биредә күзгә лазерлы коррекция, катаракта хирургиясе, балалар офтальмологиясе, күзлек һәм төнге линзалар сайлау кебек киң спектрлы офтальмология хезмәте күрсәтелә. Смотри клиникасында штатта 45ләп тәҗрибәле офтальмологлар инде 500 меңнән артык уңышлы операция ясаган. Һәркемгә профессиональ һәм игътибарлы сакчыл караш. Смотри клиникасы сезнең күзләрегезнең сәламәтлеге турында кайгырта. Утыз, кырык, илле. Эфирда 30, 40, 50. 30 Гүзәлия, 40 Венера һәм 50 Зөлфия һәм бүгенге безнең кунагыбыз Татарстанның атказанган бит синеме? Юк, От юк. казанмаган. Казанмаган. Халык артисты. Халык артисты. Күңелен күптәннән яулаган ялан аяклы кызыбыз, карлыгачыбыз, эстрадыбызның карлыгачы Асыл Яр. Сөембикә дип әйтә яздым Асыл Яр. Син бүген Әйе, инде мин- Сөембикә Мин образында безгә бүген килгәнсең. үземдә менә теге рәхәтләнеп шундый утырам әле шаккатып, шундый образда булуыма. Ну, Сөембикә образында Сиңа килеше. иң мөһиме сиңа комфорт булсын. Бу безнең шундый майданчык, без ихластан сөйләшәбез, үзебезнең чын фикерләребезне җиткерәбез. Бүген без шундый темага кызлар белән сөйләшергә булдык. Уңыш турында. Уңыш шундый кызык кунак ул. Кай берәүләргә шундый көттереп кенә килә. Әкрен генә шундый име теге step by step дип әйтәләр. Әкрен генә кеше уңышка килә һәм үзенең хыялына ирешә. Ә кемнәргәдер ул көтелмәгән кунак кебек. Ул кинәт килеп төшә синең өстеңә давыл кебек. Һәм син хәтта аңа әзер дә түгелсең. Һәм без кызлар белән сөйләшкән вакытта ничендер безгә шундый уй килде. Сиңа уңыш кинәт килгән кебек тоелды безгә. Менә фильм чыкты, име ялан аяклы кыз. Син бит абсолют йолдызга әверелдең аннан соң. Сине яратмаган, минемчә, бер генә тамашачы да юк. Син секунд эчендә кеше күңелләрен яуладың, синең супер сәләтең күрсәтә, син чын популярность актриса, карамаган кеше Дөресен булмагандар. әйткән, мин бит актриса түгел профессиям буенча. Мин бары тик менә кастингны игълан иттеләр дә, ул 2006 ел иде, ул 2005 елның ахыры иде. Минем күңелемә сразу шундый уй килде, бу рольне мин башкарырга тиеш. Чөнки җырчы кыз роле иде.
Андан соң инде сценарийсы кулыма элеккеч, характері да меники шикеллерәк теге. Кире шундый үҗәт, жылак. Әйең ул шундый йомшак кебек тоелды, шундый йомшак. Юк, һаман менә нәрсәгә бернигә карамастан да менә ул тугры икән, менә үзенең яратуынамы, ниндидер хыялынамы менә шулай итә торган. Гаделлекне таләп итә Әйе. торган һәм шундый ни дөрес. Менә ябык стенага кыйный торган, менә ул барыбер ачыла бит әле дигән. Менә мин шундый әзрәк исерәк тә кеше дип әйтә алам мин менә. Мөмкин булмаган әйберләргә мин ничектер ышанып яшим бу тормышта. Ну, безгә алсу барыбер менә сиңа уңыш кинәт килгән кебек тоелды. Кайбер кеше әлеге уңыш турында белмим, ничә яшьтә генә хыялланырга мөмкиннәр. Ә сине теге менә ул әйтте дә бөтен Татарстан, бөтен татар халкы белде кебек. Кызлар, сезгә дә шулай тоеламы? Шулай әле телевидениенең көче дә бик зур. Ул вакытта әле Ул бик вакытта миндә нәкъ шулай булды. карыйлар. Телевидение Көтеп. күрсәтәләр икән бер тапкыр. Әйе, телевидениеның әле бөтен кеше телевидениеда иде ул вакыт. Телевизор Әйе. карый торган вакытлар иде. Әйе. Интернетка бик әле күчеш чоры гына иде ул. Ә син сиздеңме Юк, үзең менә бу аннан кинәт соң- төшкән Юк, уңышны? мин бары тик мин һаман Юк? эшлисем килде, минем яңа җырлар яздырасым килде, яңа проектлар эшлисем килде. Уку белән эшне бик каты тыгыз алып барган заман ул. Аннан соң әйтәләр, зур уңышка кечкенә генә адымнар белән киләләр дип. Ну, бу баналь сүзләр инде. Ләкин Бу синең турында менә. Ләкин ничек кенә булмасын, үземне белгәннән бирле булсын ул авыл сәхнәсе, ләкин ул авыл сәхнәсе дә минем өчен зур сәхнә иде бала вакытта. Район сәхнәсе, республика, конкурсларга ул бик күп теге пут соли съели дип әйтәләр бит инде. Булсын ул балачак чоры белән үрелеп барса да, анда да бик күп эш эшләнгән. Син әйтергә Беренче гастрольдә 16 яшьтән чыккан идем мин. Мәктәптә 10нчы класста укганда беренче гастрольгә чыккан идем. Ә фильмда төшкәндә ничә яшисең? Анда миңа 19 яисә 20 булгандыр. 19. Алайса 16 Юк, яшьтән юк, 19 яшькә. 20. Ну, күп түгел бит инде, 4 Барыбер ел, 4 ел. ул бит бик тиз. 20. 9нчы класста укыганда мин беренче җырымны килеп Казанда яздырдым. Да, малай. Ә менә теге танылуны сизмәдем дисең син. Юк, Получается, менә сиздем инде, ничек сизмисең инде. Сизәсең әлбәттә, әйе. Кибеттә бу шул кызды бер мурсанда теге ялан аяклы дип. Әйе инде, Сораучылар булгандыр әйе, инде. әлбәттә, ул вакытта концертлар да теге күбәеп киткән чор булды инде, әлбәттә. Карлыгачлар җыры баштарак чыктымы әле? Карлыгачлар җыры баштарак 2005-тә. Карлыгачлар Карлыгачлар чыкты. Бит чыкты. бер-бер Әйе. артлы булган Әйе, бит ул кызлар. Менә вообще Карлыгачлар әйбәт булган. 2004 елда язылды Карлыгачлар. 2005-тә ул Карлыгачлар популяр булды. 2006-да ялына кыз, 2007-дә менә шул ялына кыз Рәткән, чыккан. киткән бөтен. Вакытлар. Әле менә ул вакытларда җыр чыкканнан соң дискаларга яздырып, шуны телевизорларга куеп, караокеларын җырлап, өйдә малай куртлар тотып, массага теге тараклар тотып, вообще кызыгый ул. Ну, нык популярный булды. Теге бер-бер атлы килгән чыныптагы. Карале, син үзең сизгән мизгелне хәтерлисеңме? Мин танылган икән, мине беләләр. Я булмаса бер файдасы тигән шундый теге шушы уңышның, шушы танылуның хәтерлисеңме шул бер мизгелне? Кайдадыр кушылай сиңа анда, белмим, анда пәремеш биреп җибәрер, туктаган вакытта, белмим инде кайдадыр. Мине мәсәлән кызлар яшен батырын түгел инде, мамадыш инде туктаганда шейне бушлай бирәләр иде, таный. Мин баштаплар төрле әлбәттә. Ну менә шундый бер искә төшә бит Менә шундый. чират торганда мәсәлән, андый вакытлар була иде, әзрәк үткәреп җибәргән вакытлар, андый вакытлар була иде. Ләкин нәрсәне бушка биргәннәрен хәтерләмим. Бу концертларга һәр вакытта да инде бүләкләр белән киләләр, әбиләрен йоныклар бәйләп килә, балакаем ялан аяк йөрмә инде. Ялан аяклы кызга нәрсә бирәсең? Әбиләр чынлап менә үз куллары белән ышанганнар. бәйләгән йонлыкларны алып килеп Алар тапшырганнар. синең алайса бер пачка Шамаилләр күтәреп килүчеләр бар, настолько теге Нәрсә була шамай? ышанып, переживать итеп, мин дә белмим, менә яхшы теләк теләп, менә бу синдә булсын, сиңа изге теләк теләп торсын, укыдым шушы Шамаилгә дип, әлдә менә безнең өйдә ишек өстендә эленеп тора торган шундый Шамаил бар. Кызык. Бу роль сине ниндидер бер кысаларга кертмәдеме, Алсу? Менә булай бит актерлар өчен куркыныч әйбер инде ул, менә бер генә роль аласың да, һәм бөтен кеше өчен син шундый ниндидер бер
идеал образда каласың. Амплуа диләр Жылақ қыз образында. Ол Жылақ шлейф шундай кебек бескәрәк. барды инде, әлдә бара, анда бит син теләп алган сагышым җыры яңгырады. Ол теге үзәкләргә үтеп, әйләндереп Әйе. каплый торган теге. Ул җырда бар. Һәм Җир шары шул бит инде. юк, анысы әле аның бүтән анысы җыр, ул җыр кино башланып киткәндә яңгырый торган җыры. Ә бар теге син теләп алган сагышым. Ул җыр, ул бик теге ничек әйтим, конфликт. Шулык күз яшын тыгылды күземә. Шунда укыйм синең дә. Әйе, минем искә төште. Мин әле оныткан ул җырны. Әйе. Син әйттең дә һәм Яратып китеп барам. Шул бер куплетыңна безгә җырлар зинһар өчен менә шушы син теләп алган. Минем дә тыңлыйсым Әйдә, өстрәк җырлап ал. Җылап әле безне. Җырлап бетерә. Син теләп алган сагышым, син теләп алган ярам, туеп кемдә китә ала, яратып китеп кара, үз-үземә каршы килеп, мин синнән китеп барам, туеп кемдә китә ала, яратып китеп кара, үз-үземә каршы килеп, мин синнән китеп барам. Су кос тәннәре чыкты, кызлар, кос тәннәре чыкты билләхи. Шул кадәре моң, шул кадәре сагыш. Син теге гомер күргән, әллә нәрсәләр күргән, шундый менә теге моңлы нәрсәсе дип әйтергә дәрьясы. Үзебезнең дә язмышлар үзеп китте монда малай. Күз Кенәдән алларыннан. идеме бу шундый моң синең? Әллә ул әкренләп Нишләптер менә теге һәрбер тормыштагы һәрбер мәсьәләгә катлаулы караудандыр ул. Мен шундый натура мен һәм менә әйтәм бит 40-ка җиткәндә үземне сүгәм улай бер өчен һәм үземне бераз үзгәртергә тырышам. Чөнки бу мондый халат белән яшәү организмга зыян китерә, беләсезме? Нервны бетерә, часто баш авырта. Катлаулы караш дидең син, җитди караш. Катлаулы карыйсың менә. Нинди кечкенә генә проблемага да мәсәлән, ой, аны теге борчылып, артыгын нитеп, мин хәзер тырышам, үз өстемдә эшләйм, мине хәзер балалар өйрәтәләр. Потому что балалар белән булгач уже ничектер, мин гомумән балаларымның киңәшләрен тыңлыйм хәзер. Әйе. Забей диләрме? Әйе. Принимай, забей. Ничә яшь хәзер балалары? Улыма 12, Әмиргә, Нәүбәхәргә, кызга 9. Ул яшьтән инде аңлыйлар. Халәтеңне күрә беләләр. Әйе. Балалар. Карале, син бит отличницамы? Отличница. Кызыл диплом иде әлбәттә. Ходаем. Көмеш медаль иде минем мәктәптә. Медаль. Институтта кызыл диплом, аннан соң 2008 елдан 2012 елга хәтле аспирантура. Аспирантурада кандидатлык диссертация якладым инде. Ул чор гомумән минем концертлык эшчәнлегеннән теге битергеч белән бетереп аткан кебек булды инде. Менә 2009дан дөресен әйткән, 2008 ел беренче генә елы заочный укыдым мин, 2012дә защищаться иттем. Ул бик күп минем көчемне алды, энергиямне алды, ләкин хәзер сизәм инде мин кирәкле эш, Аллага шөкер, әле ул эшне ул вакытны эшләп куйганмын. Дөрес эшләгән дип уйлыйм. Кем сиңа шунда зур максатлар, зур каян килә менә ул перфекционизм синдә? Ни таләпчән идеме синең? Әтиен таләпчән иде шундай. Шулай булгандыр. Шулай? Бик артык та таләпчән дә булмаганнардыр, бәлки, белмим инде. Дүртле алсаң нәрсә дип әйтәләр Нәрсә, миңа киресенчә әни әйтә, дүртледә билге кызым, артыгын укыма. Син үзең. Артыгын укыма дип әйтәдер. Үзең бик Дәфтәрдә хата булса, мин ул дәфтәрне күчерә идем. Нәрсәгә кирәк булган инде ул миңа, менә бер хата, мин аны күчерә. Миңа матур булырга тиеш иде. Шуңа теге бар нәрсәне кат-кат уйлап, артык борчылып,
Идеальный Менә булырга хәзер тиеш Алла дип, бирсә, хатасыз хәзердә тормыш. 40-ның ишек төбендә инде. 39 була. Быел әйме теге саннар буенча тапшыру шулай булганга әйтәм. Минем дә без бер яшьтә бит синең белән. 40-ка җиткәндә мин дә полностью теге акыл кырып бетерер инде. Шулай дип ышаныйк инде без. Җиңелрәк карый башлыйсы килә, чөнки арыдан ди халәт. Әйе. Әле шуңа килә алгач әйбәт. Кызлар Алмый. гадәттә 40-ка акыл килә дип әйтәләр, ә менә синең очрагыңда 40-та үзеңә инде бераз гына ирек бирәсе килә. җилбәзәклек тә түгел, иреклек нәрсә дип атала ул Зөлфия? Ниндидер менә бу расслабленность тиме, шундый хатын-кызлар өчен хас һәм кирәкле, шундый халәт кирәк. Иркен тотарга. Табигыйлык дип тә әйтү дөрес үк түгелдер инде ул. Менә Кеше фикереннән курку бәлки. Юк, мен кеше фикереннән, мин үз фикеремнән, менә үзем эштән шундый бирелгән установка. Менә шул установка белән теге укырга кердем икән, мин яхшылап укып бетерергә тиеш. Җырладым икән, мин яхшы җыр җырларга тиеш. Уйнадым икән кинода, яхшы иттереп аны эшләргә тиеш дигән кебегрәк. Шулайрак барайынча. Ничек син менә шушы пик дип әйтик инде, популярлыкның Югары иң бик ноктасы. югары ноктасына Ноктасы. җиткәннән соң, син кинәт кенә аннары юкка чыктың кебек. Бу Әйе. балалар белән Гаилә балалар белән гаилә бәйле. балалар. Ну бу нормаль күренеш кебек Әйе. инде бер карасаң. Менә иң кыены бит ул, белмим, мин күз алмай китә алмыйм. Мондый кинәт өскә менүдән ул шу сиңа ничек булды? Син үзең ничек тойдың? Авыррак булган вакытларда булды. Ничектер менә мин һаман җырласым килде. Җырларым язылмаса, мин ничектер менә иштән янам кебек андый состояниедә булды. Ләкин мин ул вакытта тырыштым инде күбрәк җырларны яздырырга. Минем җырлар хәтта тузланган теге ничекелле. Шул хәтле күп ул җырлар 100дән артык җыр. Алар күбесе тамашачыга барып та җитмәгән җырлар, чөнки җырны яздыру бер эш. Аны тамашачыга җиткерер өчен галәмәт зур эш башкарырга кирәк. Ул концертлар, ул бер туктаусыз мероприятиялар, чаралар, аларны тамашачыга транслировать итеп бетерер өчен Бүгенге заманда күп эш әле кирәк. түләп радиоларга бирергә кирәк. Элек алай түгел я, хәзер бөтенесен Шуңа ротация күрә белән мин бөтен менә акча. ул чорда ничектер бизмәнгә салдым инде. Мен әйтәм, мин бу балаларның беренче сүзен дә, беренче адымын да күрми калам. Әни кочагына сыйнасы килгән вакытларында алар дәвания исәндә нянька кочагына сыйначаклар бит инде. Мин аларны менә шулай да мәхрүм итәсе килмәде. Син идеаль әни роленә кереп киттең. Шулай. Шулай бит инде. Башкача булдыра алмый, Башкача аны. булдыра алмый. Бу ачылды аңа яңа. Шулайрак булды. Поле Ниндидер бер деятельности дигән. җүләр, бер әни булдым инде мин менә Ул һәрбер вакытта ничә яшисең? 26-да, улым туды, 29-да кыз туды безнең. Бит Аллаһ тарафыннан сиңа бирелгән икән менә шул Бирелгән, ул җыелды. Аны бит чыгармау, минемчә, кызлар, сез ышанасызмы шул менә теорияга, әгәр дә сиңа бирелгән икән улай бер, һәм син аны чыгармыйсың икән, дә ышанам мин сиңа. ул синде җимерә башлый иштән. Җимерә башлый. Җиргә әйләнә. Син, бу Әйе. ширинде алам Ул саклайсың. җыелды миндә, аннары соң уже балалар теге 3 яшь садикка кернеп китә башлагач, минем ул менә чыга башлады барып. Альбомнар яздырдым, бер атлы альбомнар яздырдым, концертларга чыга башладым. Аннары соң балалар миңа иярделәр, шулай итеп без хәзер бергәрәк. Искиткеч концертың булды, Асыл яр. Аны Мин әйтеп белмидә бетергесез. калдым, менә ничек Әйтеп ул шул бер көн генә бетергесез. булдымы синең концерт? Бер көн булды, Бер көн булды. Менә ул Асыл яр бер генә сөйләгәнчә, менә ничек ул бөтенесен югары дәрәҗәдә булдыра име. Аның концерты менә җыр артыннан җыр, бөтен сценарий, сюжет, кульминациясе нокталары, аннары хор чыкты, аның студентлары чыкты. Ул үзен күрсәтте җырчы буларак кына түгел, менә укытучы остаз, шундый саллы хөрмәткә лаеклы, шундый затлы ханым булып чыкты. Менә тәннәр чымырды син әйтмешли, шундый затлы концертта утырдым мин. Рәхмәт. Сиңа рәхмәт. Рәхмәт. Безгә дә Безгә сөйләде, рәхмәт. әле тапшыруга килгәч тә сөйләгән. Анда барсам ди, моң артым, хәтерлисеңме? Ул ди, Асыл яр, ул хәтта күңелле җырларны да шул кадәр моң белән җырлый ди, шул кадәр анда тирәнлек, менә ниндидер Елыйсы килә дип. Җылысы килми шул менә. Һаман мен хәзер тырышам ничектер һаман ул җырлардан качырга, барыбер кала, бар нәрсәсездер кала, әйе. Халык сорый. Табигать бар. Табигать, Асыл яр. наверное, ниндидер Синең бер менә табигатьтең, синең образың име. тормышың. Бит аның карлыгачларында җырлаганда да анда да бит моң бар. Или ул ниндидер беззаботный җилбәзәк име.
Сен нинди идең анда? Менә өйдә нитек әле? Ой, Искә төшергән. Кайттык Жырны шул вакытта. бөтенләй яратмыйча җырладым. Барлыгышына. Бер дә яратмадым. Просто Вот менә это менә миңа аны яңалык. аранжировкасы ошый да ничектер теге. Аны кем эшләде әле? Тиз җыр Марат Мөхин. Марат Мөхин эшләде. Мөнир Мазунов сүзләре, ул язучы белән мин гомумән күрешмәдем инде, ул үлгән. Композитор кем? вафат. Композитор да Марат. Композитор Марат Мөхин. Марат язган җыр. Марат язган җыр. Ого, Марат, әйбәт җыр язгансың син. Марат бик күп миңа шундай ул җырларда аранжировкалар эшләде, җырлар язды. Сөю хакына әй җыр шарының аранжировкасы, аның аранжировкасы, көйгә бераз апы. Тоже менә популярный булган. Ул тоже кино белән кирип китте инде, ул тематикасы туры килеп. Ул җырны Габдразак абый Мингалиев Хания апа Фәрхигә язган җыр булган. Менә бирдем ди, җырламады ул аны, менә җырламады. Габделхай ничә тапкыр әйтте инде, яра торып торсын бездә дип. Менә Хания апа җырламаган җыр. Миңа Габдразак абый җырлады шул җырны. Тәки җырламадылар. Шундый матур җыр иде. Миңа бер ишеттем дә Габдразак абый әйтем, бу җырны мин җырлыйм. Мин җырлыйм, минем җыр бу, мен әйтем. Насип булган. Нинди тарихи ме? Без аны шундый җыр итеп кенә беләбез. Теге имеш сиңа гына язылган ул шундый җыр. Менә концерт вакытында Карлыгачларның беренче ноталары, беренче музыкасы чыга башлагач, шундый дулкын залда. Менә нишләсәң дә кызлар нинди генә яңа җырлар тудырсаң да, менә син әйтәсең бит, йөзләгән җыр ята име халыкка чыкмыйча. Барыбер менә җырчы таныла бер җыр белән име, халык күңелендә яши шул җыр, һәм концертның вакытында бөтен концерт буе халык шул җырны көтеп утыра. Нишләсәң? Яңадан кайтыйм инде. Бик ошатып бетермичә җырладым. Мин уже җырладым. Мин әле аны берничә кат перезаписывать иттем. Икенче студиягә барып яздырып карам. Үземнең башкаруым ничек тырышамады. Көй ошап бетмәде. Тора бара. Теге радиога китте дә, халык теге яратып тыңлый башлады. Ана шул җыр белән, шул җырны җырлыйсыңмы дип концертларга чакыра башладылар. Аннары үзеннән-үзе ничектер яратылып китте. Соң халык яраткач, кара буларга ошагач. Менә хәзер дә сорыйлармы соң шуны җырла дип? Әйе, сорыйлар. Не туймадыңмы? Юк, туймадым. Мин киресенчә хәзер яратам инде. Рәсем Низамовның бит бар теге популяр җыры. Менә шуны сорыйлар, яратмыйм инде, бер менә уже соңгы елларда җырлыйсы килми, җырламый малай. Кайт нинди акчалар түләсеннәр, җырлыйсым килми вообще ди. Айдар абый әйтә иде бит, кызыл розалар. Берсендә ялгыш кына төшереп калдырсаң да, бөтенесе яңадан сорый башлар. Ул кызык шундый, менә ни өчен аны алдан белеп булмый да бит, яздырган вакытта алар бөтенесе дә Гомумән белеп булмый. Менә җырлар турында син әйтәсең, Карлыгачлар популяр дип име? Гадәттә һәр артистның, һәр җырчының чынлыкта бер генә җыры була дип әйтәләр. Менә ул күпме язса да бер генә җыры була дип. Әмма менә карыйм, синең дә бит Карлыгачлар гына түгел, менә бу җырыңны башкардың, аны башкалар Син теләп алган сагышым. ул бит шулай хит. Җир шары шулай ук минемчә хит. Кызлар тигез тәңгәл түгелме? Не популярлыгын сөйләсез. Юк, бер генә җыр, бер җыр чыгара ала, популяр җырларының берничә булырга мөмкин. Кайбер җырчы дөньядан китеп бара, и бер җыры юк. Менә ул җырлый, эшли, әле бер җырың булса да әйбәт әле ул инде. Менә Ислам япа китте, мәрхүм Кәйимеме, кыр казлар артыннан. Менә бүтән әле күпме җырлар җырлаган, гомер буе җырлар язган. Әле ул бик зур бәхет бер җыр булса. Синең күбрәк. Аллага шөкер. Әле нәрсәләр булыр алга таба. Кызык инде, менә шундый бер җиргә аяк басасың икән, бигрәк тә зур уңышларга ирешкәннән соң, шул кадәр зур концертлар куйганнан соң, бу режиссерыбыз, безнең гүзәл яраткан режиссерыбыз сөйли, андый концертны ди, ул вакыт өчен, ул хәзер дә әле менә хәзер дә ул дәрәҗәдә уйланылган, шундый дәрәҗәдәге күлмәккә ниләр проекциялар төшерелгән. Дорога из города шарлар тутып андан индернәсе. Хәзер дә әле андыйлар еш куймыйлар ди, ул шул кадәр теге уйланылган. Менә перфекционистның концерты инде булган. Мин концертларны бик күп куймыйдыр инде Казанда. Ну куйсак бер менә вкладывались бер концертка. Целый бер шоу. Ул вакытта ук шулай булган. Ну үзеңә шундый максатлар куйганнан соң, икенчесе бит инде аннан начарак булырга тиеш түгел. Тормыш ул бит бара алмый. Уңыш ул бер кешегә дә менә булай
линейный келмей. Менә монда килде, Шулай, аннары шулай. өскә Гарантия кызганыч. биреп булмый. Хәтта Черчилль бит әйткән, ни дип, уңыш ул уңышсызлыкка энтузиазмны югалтмыйча хәрәкәт итү дигән. Шуның кебек бик күп танылган кешеләр дә уңышсызлыклар белән очраша. Мин мәсәлән искә төшерәм синең нидә катнашканыңа. Синең өчен мәсәлән Евровидениедә катнашу, син үзең ничек тоймыйсың? Ул синең өчен уңыш идеме, әллә уңышсызлык идеме? Бер караганда Ул тәҗрибә генә иде. А. Ул тәҗрибә иде. Ул беренче юл яру иде. Шуннан соң безнең татар җырчылары, яшьләр дип әйтик, шуннан соң Мәскәүдә даими рәвештә концертлармы, проектлармы, ниндидер конкурсларда катнаша башлады. Шуннан да аңа кадәр бит әле юк иде. Аңа кадәр, Әйе. аңа менә минем хәтеремдә, ну безнең бар инде Ринат Ибрагимовлар, Әйе. Ну, алар Мәскәүдә яшәүче алар артистлар Мәскәүдә иде. яшәп, Асадуллин, Әйе. Альберт Асадуллин, алар безнең бар, алар состоявшиеся дип әйтергә кирәк инде, исемле җырчылар. Ләкин әле менә яшь җырчылар һәм гомумән татар, ну заманча татар эстрада музыкасын популярлаштыручы җырчылар анда булганы юк иде. Евровидение чорына килгәндә кызлар, менә шундый ул вакытта бит инде ажиотаж уятты, татар кызы бара Евровидениега. Мин аны хәтерлим, үземдәге менә ул 2008 еллар дидегезме әле. Мин ул вакытта 8 класслар тирәсе булганмын, көтеп торайык бөтен гаилә белән менә чыкканын, чыгып шуннан балет итеп, SMS-калар җибәреп, ул вакытта бит әле янәсе голосованиеда шулай иттереп инде, акчаны жәлләмичә җибәргән булганбыз шул вакытта. Үзебезнекеләр дип, ну анда теге борчылганыңда күреп теге сизеп, кайгырып синең өчен әле мин аны ничә еллар буе уйлап йөрдем, әйтәм. Бу кеше кая икән дип менә артист тормышына килгәнчә кадәр, шул бала чагым мәктәп елларында менә шул истә калгансың малай. Ничек мин сезне ниткән менә. Әйе. Мин үземнең җанлатканым. Расходландырганмын. Чыннан да хәтерлим, бөтен татар халкы минемчә ул вакытта карагандыр ул чыгышны, ул бит шаккаткыч. Син шикләргә дән чыктың кебек, ул вакытта менә үзең өчен. Ну, Үзең өчен генә түгел, татар халкы өчен Халкы әле өчен, вообще. әйе. Анда заявканы мин үзем даже җибәрмәм. Мин даже анда минем заявка киткәнен белмәдем. Кем җибәргән аны? Нинди Ул шундый яхшы кеше ул? чорда Оля исемле иде бугай ул кыз. Бузова. Юк. Казанда инглиз теле укытучысы иде инде ул. Мин алардан индивидуальный дәресләр ала идем, инглиз теле дәресләре. Ул рус кызы. Мин аңа үземнең дискымны бирдем инде карлыгачлар. Әйтәм, на послушай дим инде, приобщайся әйтәм к татарской культуре. Шуннан бер заманда бу миңа, можно я тебе одну вещь скажу ди. Күпмедер вакыт үтте дә инде, я вот твою песню отправил на Евровидение ди. Кырак зәле шаккатма. Әйтәм, а почему? Почему ты меня не спросила? А ты әйтәм, почему меня не спросила? А, да? Минем вообще шок булды. Юк, әле бит әле үткән. Минем вообще шок булды миңа. Нигә? Белмим. Сорамыйча җибәргәнгәме? Конечно. Ну бит инде Ого. ул С какой стати? Оля яз безгә. А как ты меня там отправила? Яз. Э, Сөйләшәсе бар. Не белән, почта белән җибәрдем синең дискыңны ди. син күз аңа китерсең, синең өчен борчылып, икенче кеше. Юк, талантын күреп, Күреп. җибәреп, ничәсен сайлап я алганнар. подумала, это же интересный проект ты. Может, пройдешь ты. Әйе. Ул шундый теге, була бит әле теге ботаник теге, Иә. үгер укуга табынган, шундый бик каты не. Юк, Ходай Тәгалә Кылган аның иде. кулы белән эшләгән, менә синең шулай уңышка китте. китерер өчен. Мин аннан соң да әле миңа шулай шалтыраталар да, нитеп инде Мәскәүдән, шулай. Аннан мин аңладым инде, һәм әйтәм, бу шул икән инде. Миңа неприятно булды. Ну, неприятно булды то, что миннән сорамыйча анда җибәргән. Син мине шаккат. Мин дә Чынлап, шокка мин тутырам яратмыйм әле. минем өчен кемдер нәрсәдер Зөлфия, синеке конечно. шулай мин җырламыйм әлбәттә. Ну, күз аңа Юк, аннан соң инде әлбәттә мин Как әле приятно барыргамы, булды. бармаскамы дигән уйларда миндә булды ул вакытта. Әйтәмче, мин реально ачуым килде, минем башка дигән. Кешеләр киресенчә әллә Син- нәрсәләр уйладылар. Ой, бумда ничек, син анда ничек Кемдер эләктең? сине Кемгә анда- түләде? Кемгә түләдең, түләмәдең. Шак катарлык хәл бит бу. Күрәл, син аннары Әйе. Олига рәхмәт әйттеңме соң?
Гафу үтенмәдеңме? Уйлыга рәхмәт. Оля, мин аның белән соңгыларда сөйләшкәндә, юк, мин начар мөнәсәбәттә калмадым инде. Дальше шулай әйтек, анда миңа кирәк иде английскийны тирәнтен өйрәнергә, кандидатский минимумнар сдавать итәсем бар иде, аспирантурага укырга кергән вакыт иде. Монда Евровидениега вакыт юк, иптәшләр. Монда юлкалар безне. Вот шул. Җаныкай, миндер англичанка Оля. Әйе. Җибәрә Мәскәүгә Асылъярның җырын. Асылъяр ачулана. А мне понравилось, а мне Шок понравилось, отмыла. как ты поешь. Мне очень понравилось, я вот решила отправить. Оля, тебя. спасибо тебе. Синең Дорогая фильмны наша. шушыннан башларга Рахмәт була. Фильмын шушыннан башларга була. Һәм Менә син андый нюанслар менә шулай каядыр кала инде андый шундый Бу турыда хәл. төшереп була бит. Әйе, Чынлап шул. та. үзең аннары барып кайтканда, менә бардың, аннары кайтканда нинди уйлар белән кайттың син? Мәскәү минем җир түгел, я булмаса, ага, бу миңа кызык, монда масштаб бар. Нинди уйлар хәтерлисеңме аны Мин әле? әйтәм бит, нәрсәгә мин яратмам, мин гомумән Мәскәүне яратмыйм. Мин Мәскәү шәһәрен, мин сокланам аның матурлыгына, ләкин мин аны белмим инде. Менә шәһәр Синең буларак шәһәр түгел. яратмыйм мин Ну, Мәскәүне. аның белән теге бер күрүдән гашыйк булу, минемчә, ул Мәскәү турында түгел. Но инде берничә күрүдән Но- Мәскәүгә Ну, может быть. Мин, например, Мәскәүгә барып кайтырга яратам. Яшисеңме дисәм, янда мәңге яшәмәс идем Мәскәүдә. Үзебездә рәхәт. Казан, Казан. Әйе. Иң шәп. Һәм город. Казаннан да рәхәт җир юк. Казаннан да шәп җир юк. Аннан кайтканда син димәк кайттың. Үзегезгә булсын Мәскәүгез. Оляны Юк, сүгеп, ат юлы белән Юк, паразит юк. Ул әйтәм бит, ул гаять зур тәҗрибә булды. Әллә син хәтерләмисеңме андагы хисләрне хәзер? Менә мин кайбер Хәтерләмишләр. әйберләрне мин хәтерләмим мәсәлән. Аны хәтерлисеңме хисләрне? Юк, хәтерлим. Филипп Киркоров белән анда бер тирәдә йөреп, Михаил дип исәнләшеп, тегенең Михаил белән. дип, здравствуйте дип инде, здравствуйте, фотоларга төшеп, анда ул вакытта Ани Лоракның продюсеры буларак иде бит инде. Ани Лорак анда кунак буларак җырлаган вакыт иде бугай. Әйе шул. Вот. Анда Дима Билан, башкалар. Ну син моның турында сөйлисең. Алар гел шушында йөриләр бит инде минем Безнең янда кебек дигән. кешеләр инде алар. Нәкъ безнең кебек кешеләр. Синең Ничек шаккаты әйтим, булмады алар димәк. тагын да тырышрак, тагын да булдыклырак дип әйтәсем килә минем. Әлбәттә сокланып карыйсың андый кешеләргә. Мин гомумән булдыклы кешеләрне яратам, сокланам. Молодец, Дима. Напиши нам. Монсы син бит шул ук вакытта әйтәсең, менә мин бер ишеккә, мин шундый кеше, ишеккә барып бәреләм икән стенага, аннары яңадан шуңа кергәнче тырышам Ә мин дип. һаман шул юлда бит. Димәк, Мин бит бар, җырымны ул ташламадым. утыра һаман юк Мин әле. бит Мин Мәскәүне хәзер масштаблар турында сөйләшәбез инде дә. Без бит инде зур уңыштан соң масштаблар турында сөйләшәбез. Ул теләк Венера, калмадымы? мин тагын бер кат кабатлап әйтәм, мин бер кайчан да Мәскәүне яулау теләге булмады. Андай бер мин бар тик җырымны гына, менә җырны танытасы килде. Җыр, татар Кем җырын. уйлар? Ниндидер Оля оештырган Әйе, монда. Татар җырын. Мөмкин булса Европага да барып таратырга, анда Азиягамы, кайда татар җырын. бөтен җирдә безнең татар җырының югары дәрәҗәдә яңгырарга хакы бар. Ул настолько матур безнең татар җырыбыз. Ул кабатланмый. Безнең үз йөзебез бар. Бозмыйча гына менә аны матур современный теге калыпларга кертеп, аны дөнья күләм яңгыратасы килә. Синең кыскасы Асылъяр татарча, бар тик татарча гына, мәсәлән, рус я инглизчә җырларны алсу бер качанда алсу Асылъяр тамашачылар аңлаганнардыр инде, имеш шулай бит. Без инде алсу белән 100 ел таныш, аңа күрә үзе белән дә әйтергә ярыйдыр бит инде алай торып. Мин дә шуны сорамакчы идем. Ярый, нишләп Әйе, бирәм? Син үзеңә ничек җайлы? Миңа рәхәт. Алсу Алай дисәгез, да, Алсу Алсу, Асылъяр, миңа Асылъяр, Алсу Икесе дә ярый, мин Алсу Синең дип дә шалмыйм. синең асылымы? Сеңлем Асылы Әйе, сеңлем. шуның белән Шуннан килеп чыктымы бу? Мин Алсу. Әйе, без Сәхнә ничек исеме. безнең минем чорда Алсулар бик күп иде. Әйе, Алсу алсуда бар иде бит Хәбибуллина, Алсу әле. Хисамиева, бик күп Зиядинов, менә бик күп иде инде. алар. Сафина. Конкурсларда катнашкан вакытларда без 5-6 Хәтта Мәскәүдә дә Алсу барлыкка килде. Әйе, шул чорда ничектер гаилә белән утырып сөйләштек тә инде без. Әйе. Безнең гаиләдә булган исем. Аннары теге калын китап бар бит әле, сез яраткан җырлар. Менә шундый. Безнең өйдә тоже бар инде ул китап. Шуннан күп җырларны әни җырлый иде инде, миңа өйрәтәдер. Шунда исем эзләгәндә анда хатын-кыз исемнәре күп бит инде, борынгы матур исемнәр. Шул Асылъяр җыры да очрады да, шулай дип исем алдык инде.
Килешәсең Әле шул Асылъяр. исемгә Мен Алсу карап- дип дәшмим, Асылъяр дип Әйе. дәшәм. Балаларга да исемнәр куша башлаганнары да әле ул чорда дип әйтәсең килә менә. Әйе, Чор әйе, дип бар, сөйләшмәйек бар. инде, берничә ел элек. Хәзер мәсәлән 19, 20, 20 яшьлек Асылъяр миңа язырга мөмкин. Андыйлар бар ВКонтактеда, Инстаграмда. Минем исемем Асылъяр. Син дип. үзеңнең балаларыңның исемнәре дә шундый. Әмир, Мәгънәле. Әмир Нәүбәхәр. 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 Бәхәр. Кайнатам белән кайнанамның исемнәре. Шулаймы, Әмир Әйе. Нәүбәхәр? Әйе. Мин аларны исән чакларында күрә алмадым, кызганычка каршы. Ирең шулай дидеме? Әйе. Малайыбыз, улыбыз тугач инде ирем әйтте, Әмир була. Әтинең исеме. Ул Әмир генә түгелдер, Әмир Юк, Әмир. Әмир. Әмир генә. Әмирхан түгел. Юк, Әмирхан да түгел, Әмирҗан да түгел. Әмир генә. Мгм. Әмир. Ә сиңа шулай тәкъдим иткәч, син уйламыйча ризалаштың. Мин берничә вариант бар иде. Ну, Әмирне бер дә уйламаган идем. Чөнки бит инде кайнатамның исеме мин. Туганнар арасында исемне бит инде кушмыйбыз, инде кабатланмыйбыз бит. Шуннан соң шалт Әмир була дип әйтте дә инде ирем. Ярар дидем, мин ашады. Кызыбызның исеме Дәвәнисенең Бик исеме. матур, бик Ну, Нәүбәхәр дигәч, мин башта роддомда тәрәзә төбенә утырып җыладым. Нинди исем Син инде? нинди исем әзерләгән кызыңа? Үзеңнең бармы вариантларың? Гүзәлия. Булмады инде. Берничә вариант Венера дип кушасың килмәгән име? Чулпан бәлки. Зифа. бар иде. Әни дә уйлап куйган исемнәр бар иде. Ничектер, шуннан мен әйтәм, Нәүбәхәр әйтергә авыр. Бер дә ишетелгән түгел. Безнең авылда Кыскартып әйтеп тә булмый. Безнең авылда да юк, мен әйтәм. Бу бит инде катлаулы исем булып тоелды ул миңа инде. Шуннан ярый микән инде, мен әйтәм, хәзер тагын Дәвәнисенең исеме була, кабатлыйбыз. Үзебезнең теге олырак туганнарга инде, теге абыстай кебек апаларга шалтыраттым. Ярый, әгәр дә ул кеше үзенең гомерен матур итеп яшәгән икән, изге эшләр эшләп яшәгән икән, матур итеп бу дөньядан киткән икән үз үлеме белән, бик әйбәт була. Кушыгыз ул исемне диде. Шуның Шуннан мәгънәсе нәрсә? Нәүбәхәр яңа тормыш, нәү төрки телләрдә яңа дигәнне аңлата. Бәхәр яз. Яңа яз, яңа тормыш. Матур име мәгънәсе? Начало новой жизни инде урысча әйткәндә инде. Нәүрүз дигән кебек бу име? Әйе, Нәүрүз Нәүрүз яңа ел бит инде. Нәүрүз. Анда Нәүбәхәр яңа яз. Нәүбәхәр. Яңа яз, бәхәр Бик яз. акыллы балалар, Син бәхетле миңа исемнәр. әйттең дә, без кайдыр очраштык та, мин аннары кайттым да сеңлем әйтәм, неме әйтәм, Асылъяр, Алсу әйтәм, кызына шундый кызык исем кушкан әйтәм, шундый матур инде. Хәзер әйтәм, искә төшмә дип, чөнки якын тирәдә алмаш язып куймаш, әле тизне искә дә төшмәй икән. Әйе, татарлар нишләптер менә шул онытылган исем, кайнанамның исеме. Татарлар бик нәпмиләр. Тиз истә калдырмыйлар. Руслар момент истә калдыра. Нәүбәхәр. Менә руслар күбрәк булган җирдә булса, момент истә калдыралар. Нишләп шулайдыр белмим. Ләкин нәрсәгә дә карамастан, минем өчен ул бала хәзер шул исемнән дә туры килә торган исем юк кебек. Әйе, шул, шулай Әйе. була. Һәм син әйткән вакытта да аны нидер горурлык белән әйтәсең. Нәүбәхәр, әйе. Син аны шулкадәр яратып, горурлык белән һәм балаң башка төрле кабул итәргә мөмкин түгел менә шушы исемне. Һәм кара, менә шушы этаплар синең узды. Ул бит инде син килешәсеңме гомумән уңышның ул уңышсызлыклардан уңышсызлыкларга энтузиазмны югалтмыйча хәрәкәт дигән әйбер белән килешәсеңме? Синең өчен гомумән алганда уңыш нәрсә ул? Успех дип әйтәләр инде, әйме? Русча, татарча уңыш бит инде ул. Уңышлылык дип әйтелмәсең. Успешность. Синең өчен ул нәрсә? Бәлки ул ниндидер берничә әйбер теге кушылып әйтергә кирәктер. Менә бу дип. Белмим инде, уңыш эш белән генә бәйле уңыш турында сөйләшәбез без монда. Профессия белән генә бәйле уңышмы? Миңа калса удачада да кысыладыр монда. Әйе. Менә уңыш нидер бер бәхет төшенчәсе белән чалыш төшенчәме? Монда бит хәзер фәлсәфи темага Әйе, кертсәк, дөрес әйтәсең. Кереп китергә мөмкин, әйме? Тыймлыйсың, синең өчен Менә уңыш ул минем җырларым килде бит инде, әйме? Менә ул халык күңелендә бары мин үземне халык күңелендә урын алган җырчы дип саныйм. Әйе. Саныйм, мин аны сизәм. Минем атказанган исемем булмаса да, әйме? Кая гына барсам да мине шулай дип объявлять итәләр. Кайчагында
сен халық артисті инде дип объявлять ителәр. Мен әйтәм, әйтмәгез, яхшы түгел. Яхшы түгел, правительственный теге мероприятиеләрдә әйтмәгез, мен әйтәм, бу бит кәгазе юк бит аның, мен әйтәм, әйтмәгез. Менә Сен бу үзең тоже йөрмисең уңышта дигән сүз бит. бәхет тә, аңлыйсызмы? Менә бу тамашачының яратуы, җырларыңны менә шулай үз итүе, даже кибеттәме, аптекадамы, сатучымы, син белән янәшә бастыручымы килеп, менә шулай сиңа тотып рәхмәт җырларың өчен, рәхмәт булганың өчен дип әйтүе дә менә ул уже бәхет. Шуннан соң әкрен генә менә синең сау сәламәт, Аллага шөкер, балаларың үсеп киләме, гаилә, бу уңыш түгел миндә. Бу бәхет түгелме? Бәхет, монсы бәхет әйе. Шын бәхет. Шын Әйе, бәхет. бу менә Аллаһ Тәгаләгә бары тик рәхмәт укып, менә ул ничектер уңыш менә шулай күчә төрле формаларга дип уйлыйм мин. Кара әле, син бит кандидатскийны якладым дип, син димәк, синең инде ни бар име? Звание, фән, ни Степень, научная степень, фәнни кем? дәрәҗә дип аталайны. Фәнни дәрәҗә. Кандидат педагогических наук, Кандидат идеруща. педагогических наук. Педагогик фәннәре кандидаты. Сен укытучы кызы түгелме? Укытучы. Минем әнием гомер буе Кызлар, хәзер аңлашылды булды. Минем Юк, сорауларым кабат юк. Аннан соң минем дәвәтидә әни ягыннан да, әти ягыннан да, әти ягыннан гомумән гомер буе укытучы булып эшләгән минем дәвәтием. Дәвәни Династия. Әни ягыннан дәвәни, алар кулаклар нәселе, ул берничә теге нидә графикада яза беләдер, иске татарча, латынча, кириллица белән бик күп дугалар белә иде дәвәни. Гыйлемле кеше иде инде. Минем шундый кызыклы бер сорау әле килеп туды. Менә син әйтәсең, миңа әйтәләр, менә син алмадыңмы әле, син күптәннән лаек, башка кешеләр әйтәләр дип әйтәсең, әмма кешеләр бит менә тормышта да уңышны берәүләр каяндыр көтә кебек, менә үзләре бирерләр әле лаек булсам, Аллаһ Тәгалә бирер әле, анда, белмим, ничектер язмышка тапшыра дип әйтәмсең. Бар шундый күп кешеләр, алар менә шушы тормыш җигән үзләре кулларына алып, алар үзләре менә мин бит инде лаек, биреп карыйм әле, бәлки миңа бирерләр Мин дип биреп әйтәләр. карадым. Ул бит әйтә бирмәделәр дип, Мин менә шуны баштан сорамакчы идем. нәкъ шулай уйладым. Лайык запуталась уже. Документларны биреп карадым. Жайда сөйләшәс, мин уже йокыга китеп барам, теге транска кергән кебек. Документларым биргән. 35 яшькә хәтле. Мин уйладым, менә популяр икән, менә шулай күп популяр җырлары бар, тамашачы яратып кабул итә, концертлары бар. Шундай артистларга инде дәүләт шулай үзе бәяли һәм шундай бүләген, исемне, дәрәҗәне бирә дип уйладым. Шиш! Бар демонда хәзерге заманда. Институтта эшләгән дәврдә миңа әйттеләр, син нәрсә? Алсурстамна, вы что? Это нужно собирать пакет документов, это нужно прикладывать все ваши достижения, нужно собирать. Именно шул туплап папкагызны тапшырасыз, электрон формаларда заливать итәсез, ул үтә бик күп инстанцияларны, әле моннан үтсәре, әле тегеннән үтсәре, моннан үтмәскә мөмкин. Менә монда өтерегез ноктагыз дөрес куелмаса, яра, ул өтер нокталарын дөрес куйдык инде. Бүтән достиженияларны да заливать иттек. Просто отклонили. Бераз жынды кулла абыйдай Ничә ел узды аңа? Ходаем. Менә әйтәм бит, менә 35 Жынды кулла Кабат эшләмәдек звоннар ул эшне. Аны бит Аннан соң организация эшли. тагын 2 тапкыр. Аны бит институт эшли. Өченче тапкырда булмай, бу хлебет троица булмагач, ярар әйтәм. Үзегезгә булсын. Тукта, алар аңлаталармы ни өчен? Мин Чөнки шалтыраттым Министерство культурага, мәйтәм нишләп Мәдәният министрлыгы минем документларны кире җибәрде. Не согласовано. Да бит инде виза тора не согласовано. Ул прозрачный бер ул, аны любой кеше кирип карый ала. Мәйтәм нишләп минем эшләгән эшләрем җитмиме? Минем Стаж җитми, анда бит стаж да кирәк. Стаж җитмиме? Яуланган анда диплом, лауреатство, международный нәрсәләре җитмиме? Концертлары җитмиме? Нәрсә җитми, кайсы булды? бәлки Сезнең бөтен әйберегездә җитә. Бөтен документларыгызда дөрес оформлены, бөтен әйберегездә дөрес. Ләкин комиссия отклонять итте сезне. Лаек дип тапмады. Юк, андый формулировка белән әйтмиләр алар. Комиссия отклонила ваши документы. Причину отказа
они не разглашают. Ул Диләр. шундай формада бар. Әйе. Жой, Формулировкасы икән, аңлап тормыйлар. шундый. Причина отказа не соглашать. И вам это никто не скажет, диделәр менә. Караля. Вот Менә шулай. сиңа име Ә миңа кызлар менә шулай 2 ел тоже кире кайтты да документлар име. Аннары мин дә синең кебек мәйтәм, кирәге юк, кирәк түгел мәйтәм, Әйе. бер юбилейга нәрсәме үзләрен итеп. Аннары үзләре шалтыраталар анда Асылъяр. Может, Министерство культурадан сиңа үзләре шалтыратачаклар. Бәлки Менә тагын үзләре. кире ниттек, кузгаттык, хәер тагын китте. Менә шунда җибәрәбез кабинга. Менә шуны хәер елларын үзгәртергә кирәк, сезнең документларыгыз искерде дип. Шулайдыр. Алла инде. бирсә шулай булачак. Ведь петиция яздырыйк. Путинга җибәрсеннәр, нишләп Асылъярга әйтмиләр? Исем бирмиләр. Оля, напиши нам, пожалуйста, напиши нам, Оля, нам нужна. Оляны эзләп табасы бар әле. Менә һәр кешегә дә тормышта минемчә үзенең уйласы кирәк. Билгеле бер этабында, менә мин әле уйлап утырам. Мин телевидениега 2004 елда беренче мәртәбә килдем. Һәм эшләгән вакытта эшлисең, башта анда ассистент булып эшлисең, аннары алып бар, корреспондент алып баручы, аннары режиссер булып эшлисең, миллион проектлар тегесе, монсы барасың, аннары Тәкъдим итәсең проектлар үзең. тәкъдимнәр проектлар тәкъдим итәсең, аннары үзеңнең проектың көн сайын алып бара башлагач, туры эфирда бит инде менә тапшыруны алып бардым мен. Анда вакыт юк, көн сайын синең менә эфир һәм башкасына кандидатская кебек әзерләнәсең, аның һәр берсенә теге Шулай. күп әзерләнергә кирәк. Темалар Әзерлексез төрле, булмай. бер көнне агломерация, икенче көнне анда тел проблемасы. Һәм минем бер вакытны эфирга килде Фаяз абый Хуҗин. Фаяз абый ул безнең күрше авылдан, Зәйдә. Һәм ул китап яза икән. Зәй районыннан чыккан, танылган кешеләр дигән. Һәм ул миңа әйтә, сеңлем, мин китап яза идем, миңа регалияларыңа җибәр әле зинһар өчен. Синең нинди регалияларың бар? Мен әйтәм, бәтәш, Фаяз абый, минем юк бит. Шуңда юк ди. Бер нинди дә юк, мен әйтәм, юк шул. Ул әйтә, Син ничә ел эшләгән телевидениедә ул вакытта? Уннан артык инде стаж бар. Бәлки минем уйларга вакытым юк иде, кызлар. Бөтен кеше Шулай, белә шулай. Венера Аитова кем икәнен, бөтен дөнья белә, татар дөньясы белә. Венера Иванова булса да, беләр бит һәм инде. мин аптырадым, ул миңа шулай дигәч, минем уйланганым юк иде аның турында. Һәм мин аның нәрсә эшләргә кирәклеген дә белмидем. Менә мин дә Ә ул шулай идем. миңа шунда әйтте, Фаяз абый әйтә, сеңлем, аны бит үзең кайгыртасың диде. Әйе. Үзең кайгыртып нишлисең соң аны менә. Җитәкчелек тәкъдим итәргә тиеш башта Венера. Аны ничек син керәсең? Менә Миңа исемгә мин заливать хәзер итегез. 20 ел телевидениедә эшләгән һәм минем бернинди дә, демәк, мин бернинди уңышка да ирешмәгән Әйе, кебек килеп менә чыгам. рәхмәт хаты бармы? Мәдәният министрлыгының рәхмәт хаты бармы? Юк. Юк, миндә дә юк. Чөнки Шул без кирәк. аның артыннан йөрмәгән. Әйе. Кабинет министрының рәхмәт хаты бармы синдә? Юк. Юк, миндә дә ул юк. Минем Татмедияныкы да юк хәтта. Юк, димәк, син аның артыннан йөрмәсен. Син уйла, Вакыт юк иде, эфир. иҗат белән шөгыльләнгән кешеләрнең дә ул ягында уйлаучылары бар. Без аны уйламаганбыз. Без бер менә ничек әйтим, бер катлы без аны уйлаганбызны тиеш икән, бирергә Штансыз түгел инде, тиешле. ярар, ялан Әйе. аякла. Ялан. Миңа хәзердән йөри башларга кирәк бит инде. Үзебез Театр гаепле, кирәк. кеше гаепле түгел, үзебез гаепле. Үзебез- Мин хәзер Үзебез уйлап гаепле. торам да менә минем рәхмәт хатым бар министрлыктан. Но миңа аны театрның юбилеенда Әйе. Ул җитәкчелек бирде. Мин аны күреп, миңа рәхмәт хаты буламы соң юкмы дип мин алай йөрмәдем. Сезнең җитәкчелегегез, димәк, белмим инде. Ну, аның, наверное, ул организациядан торадыр Ну, инде. демәк, лайык түгел кызлар. Мин уйлыйм, лайык булсаң, бәлки ул ниндидер тормышның этабында булырга тиештер. Ул бәлки Юк, Венера, башындагы син уйларны лайык уйларга түгел, тиеш. син лайык. Сезне халык белә, сезнең исемнәрегез таралган. Венера Аитова дисәләр, бөтен татар дөньясы белә. Бөтен белә. Ничә Даже миллион минем татар әни дә белә, мин дөньяда. әйткәч. Әлбәттә. Әсәргә Әсәргә мишләр мишләр, яздым, бөтен әйтә, дөньяда телевидениедә бөтен чибеп дөньяда. торган дип. Сразу Кызлар, момент. рәхмәт әлбәттә. Тик менә уйламавыңа үзеңне дә ачу килә. Менә башымда да, уемда да юк иде. Ә кемдер уйлый белә шуны. Шундый менә молодец кешеләр бар. Тегесен дә уйларым. Аннары ул вакытта бәлки декретка китмәгән булсак, бәлки сиңа да миңа да булыр иде. Аңлыйсыңмы? Ә без ул вакытта сайладык барыбер Гаилә балалар. гаилә балалар. Менә безнең Без дөрес эшләдек, Венера. Ул кыйммәтрәк Мин тегдер, бер рамкалардан да, секундтас- медальләрдән дә күпкә кыйммәтрәк әйбер ул. Насыйп булса булыр анысы да. Булмаса да без бик бәхетле, Аллага шөкер. Ходай Тәгалә Бу күп теге сыймасын. корбан позициясына керү түгел инде әлбәттә. Без менә шундый. Менә мин сезнең икегезнең арасында мин хәр утырам, мин шундый уйларга баттым, минем халык исеме бар име, мин Татарстанның халык артисткасы. Мин хәзер уйлап утырам, ул миңа ничек килгән, кая йөрдем мин, кемгә хат яздым мин, где мин заливать иттем документлар нәрсә. Беренчесе, атказанган артистны
Мин алдым театрдан мин ике исемле дә театрдан түгел, кызлар. Менә сез күз алдыгызга китерәсезме? Беренче исем бирелде миңа Ринат Зинурович Закировка, бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Ул Зөләйләнең иҗаты белән, Зөләйләнең юбилеенда, 10 еллык юбилейда пирамидада зур шоу-концерт бар. Син анда Венера булгансыңдыр, инде. Менә шул Зөләйләнең хезмәте һәм анда рольләрне дә язалар инде кем нидә. Аннары мин алып бара идем зур концертлар, алып баручы буларак правительственный концертлар. Менә шунда миңа башта бирделәр атказанган исеме ниме? Ә инде халык исемен миңа әйттеләр кинематографистлар союзында, мин бит хәзер Рәсәйнең кинематографистлар союзының әгъзасы. Миңа әйттеләр, карале, синең анда бит 25 фильмографияда. Ул бит бик зур хезмәт. Синең ничә сериалың бар? Сине бит беләләр фильм буенча дәрсән. Ә ишәп син бирмисең нигә исемгә? Шулай әйттем. Заявка. Мин әйтәм, мин ничек бирим? Давай мы синең өчен тутырабыз. И мин алдым исем управление культура аша кино өчен, кинолар өчен. Тигәме. Шаккаткыч. Әле менә әтине әйтмәкчем. Әти безнең тракторист, механизатор авылда. Пенсияга чыкты инде, барыбер эшли авылда хамандагы неме. Бер көнне шул менә Татарстанның атказанган механизаторлар исемлеге бар бит инде. Тоже уйлап утырам, әйтәм, нишлә безнең әтинеке юксың әле бу дим инде. Шуна әнигә шалтыраттым, әйтәм, нишлә безнең әтинеке юксың, әйтәм, сезнең бу турыда уйлаганыгыз бармысың? Нишлә әйтәм, аны колхоз үзе белеп бирмим, әйтәм, бу исемне. Гомер буе хезмәт иткән. И теге дусларына, иптәшләренә бирелгән булган бу исемнәр, үзләре белеп биргәннәр. Шуннан безнең әти тоже әйткән булган, теге хуҗаларга инде нишләп бирелме дип. Нишләп сез сорамыйсыз дип әйткәннәр. Сораган гына кешегә бирелә ул дип. Бу теге менә хәзер документацияны җибәрделәр. Әле тагы әллә нәрсә өстәп битәргә кирәк, көтәргә кирәк, вакыт көтү әйбере кирәк диләр. Вакытта җитүе кирәк дигәннәр. Бар инде аның нидер менә шундый беләсезме, менә вакыты бармы аның? Кирәкле кешеләр янында булырга кирәкме ул? Или ниндидер менә Оля килеп чыгырга тиеш, синең өчен заявка Оля тутыра барлыкка килсә дә, сез Оляны ачуланмагыз инде, зинһар өчен. Яме, ник миннән сорамыйча бирдең? Оля килсен иде. Рус кызы булып, татар җырына гашык булган гади. Мәскәүгә җибәреп. Була Миңа иштә синең белгән. реакцияң шаккаттырды. Менә күз алган китерәсеңме? Сорамыйча бирдең. Ничек сорамыйча? Юк, бездә бәлки ачуланган булыр я. Бәлки сиңа заявка А ты бы не отправила, да, меня это? А почему это сөйләшеп ниткән булыр иде? А ты бы не согласилась ты. 30, 40, 50. Алсу, хәзерге вакытта син үзеңә нинди максатлар куясың? Нәрсә турында хәзер хыялланасың? Менә зур кинәт булган уңышлар да бар бит. Әкрен генә бара торган. Менә синең уңышлар алар. Анда әйтик, беренче концертыңны кую, беренче фильмда чыгуймы, төп рольдә, үзең җырлар башкарып, бу бит идеаль халәт. Бу бит бүтән кешегә дә язган, насыйп булган бәхет. Үзенә күрә бер хыял иде ул. Шул рольдә уйнау. Хәзер дә фильмда төшәргә хыялың бар. Хәзер дә фильмда төшәр идем. Әгәр дә миңа прям ошаган роль булса. Нинди фильм булырга тиеш улай да? Белмим, сугыш чоры булса да уйнар идем мин. Шунда җитлеккән, җитди хатын кыз ролеме? Катлаулы. Балалар әнисендә уйнар идем мин хәзер. Мин агач булып булса басып торып, бер качак пожалуйста. Аңа да акча түлиләр. Син бик матур агач булыр. Уйнар идем. Юк, бәлки шәһәр кызында, хатын кызында уйный алыр идем. Белмим, әйтә алмыйм. Ләкин әгәр дә менә шундый содержательный, драматический роль булса, уйнар идем. Әгәр Белмим, мин хәзер хәзер булса, начар героиня булса, тискәре. Син бит Малефисентаны беләсезме? Менә мин анда уйнар идем хәзер. Малефисента ролендә. Миндә хәзер улай бер бар. Мин хәзер усалландым. Мин хәзер Канатларны чык иттеләр Юк, шулай. юк, чыгара Юк, кирәк булса чыгара алам. үзләрне Кирәк булса Чыгара алам. Мин хәзер убырлы каршында уйный алам. Королеваны да уйный алам. Дип стоям. Ну, на самом деле, уйнап караган юк. Ну, менә эштә шундый ни бар минем. Яхшы режиссер кулына эләксәң, яхшы режиссер, әгәр дә ул сине пластилин кебек менә эшлисең. я готов довериться хорошему режиссеру. Беләсезме, даже ниндидер берәр мюзикл проекты булса, Может, анда да эшли алыр идең син. Может, эшләр идем әйе. Актерский җырлар белән. Андай бер бар. начар тискәре персонаж булса да эшләр идең. Начар түгел, тискәре, начар дигән. Полностью тискәре, характерный, да.
Ну, була бит тискәре рольләр, була менә кайбер. Юк, андайларны уйный алмас идем. Менә минемчә син шундый барыбер, Уйный беләсең, алмас идем отличница, анда. барыбер син. Ну, менә Малефисентада бар бит, анда яхшы ягы да бар. Әйе. Начар үзенә күрә ул бик начар да түгел инде. Начар түгел, ул Менә, стержень, характер, да, холык. ниндидер бер моментларда менә жесткость. Менә андай берне дә мин хәзер. Тискәре актерларына, рольләрне уйнамау, теге уйныйсың килмәү нәрсә дә сәбәбе. Табалмыйм, үземнән чыгара алмыйм. Или Чыгара алмам кеше дип начар куркам. итеп кабул итә башлармы дип итәсеңме? Юк, мин андай берне не могу создать внутри себя, белмим нишләп. Ул бит камера настолько ул сине сата. Менә театрда да шулай инде ул. Телевидениеда да шулай. Вот анда нельзя врать, нельзя там врать. Ярамый, менә син чынлап торып шуңа ышанып уйнасаң гына менә шын. Һәр тискәре образны кызлар акларга кирәк. Ни өчен ул шундый? Менә син аны аклап, аны яратып эшләсәң, ул аннар барлыкка килә. Һәм тискәре образны бик әйбәт тормышта анда зур йөрәкле, әйбәт кеше генә уйный ала. Чын тискәре анда бик образны. зур осталык кирәк. Шундый тормышта да шундый усалрак, шундый бик әйбәт кеше булмаган. Бездә бит Булмаса, ул аны халык- әйбәт итеп уйный алмый. Халык бит менә ышана, күпчелек шундый рольләрне уйныйлар да, кешене үзен шундый дип уйлыйлар. Значит, бит инде актер шундый яхшы уйный дигән сүз. Ну, бездә менә татар халкында шулай инде әзрәк. Татарга түгел, дөнья күләмендә танылган актерлар бар, төкереп китәләр дигән. Әле дә ул анда, ну, миндә бер актер сөйли, ну, мин анда инде миллионнар эшләдем, шуңа күрә. Миңа барыбер. Миңа, ну, демәк мин яхшы эшләгәнмен ди. Менә шундый кешеләр бар. Мин бердән бер тискәре образымны уйнаганнан соң күпме сүз ишеттем. Зөлфия, сезгә мондай роль килешми, андый рольгә башка ризалашмагыз диләр. Мин Илдар Хайруллинның сөйәркәсен уйнаган идем. Бик шундый әшәке хатыннан айырып йөрүче. И миңа ул роль ул минеке түгел иде. Нурания апа ул рольне башка актрисага бирү сәбәпле, ул актриса берничә көн кала отказ биреп шул рольдән, мин коткардым. Ул образны, ул киноны үзем Нурания апа шалтыратты да инде мин аңа отказ бирә алмыйм. Ул бит инде минем кино әнием Нурания апа. Мин Нурай апа әйтә, Зөлфия тиз генә менә шушы рольне ятлап, тиз генә менә шунда нәрсә миндә роль. Ну шундыйрак хатын инде ул менә шулайрак менә сөяркә фәнә. Әйтәм, ул кызык. Ул кызык. Ну кирәк бит актрисага барыбер төрле образлар уйныйсы килә бит инде. Мин аны шундый рәхәтләнеп, тырышып эшләдем. Ну аннары булмый инде сүзләр. Ләйсәнне дә яратмыйлар бит инде сине җәберсеп. Күрешсәк тә агаман шуны искә төшерә, әйе. Хотя без аның белән аннары теге кинода әрләшергә кирәк бит инде ничек тә булса. Мин ул кинода дөресен әйткәндә күбрәк профессиональ актерларга ияреп уйнадым. Алар миңа ярдәм итте, Флюра апа Хәмитова сүзебез догабылык барсын. Менә бит җирләде күптән. Әйе. Менә аңа ияреп, Асхат абый Хисмәтовка ияреп, Ләйсәнгә Мәхмүтовга ияреп, менә мин алар мөхитендә шундый теге аларның подпиткасында уйнадым. Шушы мөхитне, син анда инде үзеңне органик сизеп. Мин менә гомумән бу ялына кызның уңышын миндә генә дип әйтү вообще дөрес түгел ул. Ну, син анда шаккатмалы уйнадың аны. Белеме булмаган кеше өчен. Шуңа күрә халыкның күңеленә дә кирде ул. Берәүләрне булса ачуына китерде инде. Теге артык яхшы персонажлар хәзер бит киресенчә кызык та түгел кебек. Монда син бөтен кешенең дә күңеленә үтеп керә алдың. Аннан соң уй килмәдеме? Шушы минем килеп чыга икән, мин моны булдыра алам икән дип укырга керәсең килмәдеме? Юк, укырга керәсем килмәде. Сиңа димәк бу профессия буларак кызык түгел. Юк. Бу гомумән, например, укысаң бит инде театр артисты нәрсә. Мин гомумән театр сәхнәсеннән куркам. Нигә? Чөнки анда бер генә тапкыр уйныйсың, всё, ә кинода можно 10 дубль төшерергә мөмкин. Пока у тебя не получится. Кино ул. Кино белән менә тоже бит инде сез төрле площадкаларда эшлисең, менә Зөлфия, кинода да кино ул беләсеңме нәрсә белән куркыныч. Раневская әйтте бит, плевок в вечность дигән сүз. Менә син аны бер төштең дәйме, күпме вакыт уза, и син үзеңне карыйсың. Ой, мин бана хәзер булай уйнамасын бит инде. Ул уже шулай калачак, мәңгелеккә, гомерлеккә шулай булачак дип. Аның икенче ягы бар. Шулайдыр. Спектакльне уйнаганда кат-кат уйныйсың, син үзгәртә аласың. Яхшырак. Мин спектакльләрдә мин уйный алмас идем. Нигә? Уйный алмас идем. Юк. Син Мәйсәрәне уйнамасыңмы? Сәрвәрне Ну, уйнамасың. син бит инде Мәйсәрәнең үзенә. Ну, синең яныңа герой табу бик читен булыр ие.
Синең буең, 175, синең фактураң. 175. Шунлап әйтәм, ул бик ни театрда авыр. Татар дөньясында бик, татарлар гомумән бик эре түгел бит инде. Инде буйлары Ну, ниләре. 7 миллион татарға бір табарлар иде әле бер. Ярарыны бер бүрәнә Ай, төсле дә булса да ярый инде. Ул бит мәхәббәт төрле Гомумән, була. кастинг үткәндә дә миңа иптәш табылмады. Без Илназ Бах белән икәү калдык шулай аптырап. Ул Кәтүк белән әйбер. тәбәнәк, шундый светленький гына егет, мин озын буйлы, Ой, җирне яратты мин моның. озын чәчле, безгә икебезгә Илназ гафу ит инде. сәхнә уйнарга туры килде. Әйе, Галия Банудан бер сәхнәне уйнадык икәү. Әйе. Потому что мине беркем сайламады, аны беркем сайламады. Без калдык. Ката оригинальны. Әйе. Андыйлар да Аннан бар соң бит. безне бит кинога да алмадылар беренче мәлне. Алмадылар. Юк, безне кинога алмадылар. Аннары кире чакырттылар. Аннары кире чакырттылар. Килегез әле. Илназны чакыртмадылар сине. Илназны да чакырдылар. Әй. Илназ да кинода Ул төште. бит Әйе, төште. Ул да кастингтан үтмәде, мин дә кастингтан үтмәдем. Ну бары Аннары кире чакырдылар. караганнар да инде. Аннары соң күпмедер вакыт үткәч, килегез әле, сезне дә төп рольгә төшереп карыйк әле диделәр. Пробы. Әйе. Шаккаткыч. Аннан соң Язмыш. шулай калды. Бүген Алсу нәрсә белән шөгыльләнә? Син бүген институтта балаларны укытасың? Институтта студентларга Студентларны. белем бирәбез. Зур творческий дип әйтәйне, коллектив эшләп килә. Вот бөтен үземнең белгәнемне, халык җырларын, бөтен тәҗрибәмне тырышам тапшырырга студентларга. Үзем җибәргән хаталарны җибәрмәскә, менә ул портфолио җыярга, вакытында үзеңнең ирешкән уңышларыңны Туплап барырга. туплап һәм самопрезентация дигән әйбер бик актуаль бит инде Бүгенге көндә. заманда актуаль. Әйе, менә шундый була белергә, менә шундый әйберләргә тырышам инде. Әйе. Өйрәтергә һәм инде менә шулай сәхнәдә инде безнең студентларыбыз. Ну, Алсу бик иртә китмәдеңме? Гафу инде, Юк гадәттә инде, ничек була ул? мин җырлауны ташламадым. Ул бит китүдән түгел, менә ничектер синең очракта син башта сәхнәдә шулай нык балкыдың да, аннары декретка һәм декреттан шунда укытырга чыктың Әйе, кебек. ничек булды? Кандидатский яклар өчен педстаж кирәк. Минем по педагогическим наукам бит инде. 0,25 гына ярар дип мин шулай ук бик куркып, мин бу эшне булдырып бетерә алмам дип бик шикләнеп кенә килдем. 4 ел 4тән бер ставка гына эшләдем. Аннан соң кандидатскийны яклагач, мин декрет ялларына киттем. 7 ел була инде, әйме, теге бала туганчы. Аннан соң бер атлы 2 бала туды. Аннары 2019 елда яңадан эшкә чыктым. Андай курка ярты ставкага. Аннары бер ставкага. Бәхәс шулай бер ставка эшләп киләм. Филармониядә. Филармониядә, филармониядә да. Җирдә эшлисең. Берсе Сәхнә. сәхнәдә, Әйе. берсе балалар укытасың. Әйе. Кайсысы хәзер синең беренчел? Иң күп вакытымны алган әйбер хәзер минем Казан дәүләт мәдәният институтында эшләү. Иртәдән практически кичкә хәтле. Укытучы хезмәтенең нәрсә икәнен укытып караган кеше белә инде. Хезмәт хакы зур. Бүгенге көндә дә ул бигрәк тә теге компьютер эше күп, отчеты күп, шул вакытта оештыру эшләре бар, методический ягы бар. Аны үзе әгәр дә шул өлкәдә хәзерге вакытта булган кеше булса, белә инде. Менә мин Әмирне Нәбахарны алырга киләм. Апушка. Апушка утыра, Мин компьютер компьютерны ачып куям. эшләп утыра. Шунда мин обязательно учебный план МРПДМ нәрсәндер төзәтәм, эшлим, вакытны әрәм итмәскә тырышам. Күңелдә бу вакыт мәсьәләсен алганда, күңелдә иң беренче җыр. Җыр. Син җырларың бар, минем тавышың тормышым. бар, син яшь, син матур, син бүген җыеп гастрольләр белән менә бөтен Татарстан, Россия буенча чыгып китсәң, заллар җыячаксың. Ни өчен син моңа җөрьәт итмисең, Алсу? Бөтен әйберең бар. Нигә син шушы учебный планнарыңны ябып, каплап, аны читкә куеп, тулысынча үзеңне иҗатка багышламыйсың? Андый уйда булганны. Булгандыр. Булганы бар түгел, булгалый. Ну син бит менә шушы компьютерда учебный план язу ул бит синең янып теләгән эшең түгел. Янып теләгән эшем түгел, ләкин мин анда ниндидер үземнең өлешне кертә алам. Мин анда инде яңа предметлар кертә алам, чтобы яшь буын
келе бара тұрған Хамма халыкны кемнедер кайгыртасың син. Менә шундый Жертвенный натура сөйләдек без корбан. нәрсәләрнедер яңа әйбер, ул балалар менә моны белеп үсәлеп бүтән төрлерәк була бит дигән. Алайса синең эшеңдә менә шушы аналык ниндидер хиссе. Сен үзеңне корбан итәргә әзер үзеңнең хыялларыңны милләтебезгә корбан сүзе дөресме кызлар? Күпмедер дәрәҗәдә шулай. Шулай. Күпмедер Үзенең дәрәҗәдә халкыңа, шулай. балалар Ләкин өчен. минем концертларымны даими рәвештә биреп барасым килә. Ул корбан кирәкме аларга гомумән? Менә шушы мин шуның турында гына уйлыйм. Кай чагында син корбан итәсең? Миңа әйтәләр инде аны. Менә син бу хезмәтеңне менә эшлисең инде, тырышасың. Оныталар бит моны. Оныталар бит инде моны дип әйтәләр. Бәлки онытырлар да, ләкин ул кайдадыр нәрсәдер нидер бер яхшылык булып, барыбер каядыр барып ачылачак. Туктар, син концертыңда студентларың җырлады. Җырлады. Өметле, талантлы студентлар бар бит. Бар. Менә бәлки шуңа әзрәк тотынып торасыңдыр син өметләнеп. Бар, яхшы тавышлы, моңлы тавышлы яхшы. балалар килсә, әллә нинди җырлар өйрәтәсе килә үзләренә, болынны, сахраларны, анда белмим, салкын чишмәләрне. Син бит булдырасың дип куркалар. Бик озак өйрәнәләр. Хәзер менә ул бит инде озын көйләрне авыр истә калдырга. Ләкин өйрәнгәч, мин бит моны өйрәндем алсырстан. Күңелгә сеңде, истә калды бит дип. Хәзер син Оля ролендә. Алайса мин аңладым. Шатланып килеп җитәләр инде. Син ниндидер бик югары миссия белән яшисең, менә мин шундый миссия. Күзләре яна башлады моны сөйләгәндә. Демәк сиңа ул кирәк. Кирәк. Мин Син балаларга әйтәм бит. кирәк, студентларга кирәк. Аның бабасы булган укытучы, ана әнисе булган династия. укытучы. Хәзер ул шушы Кайсы вакытта уйлыйм мин чынлап та шулай, менә концерт кына биреп йөрсәм, рәхәтрәк була бит инде миңа дип әйме. Рәхәтрәк була, йокым туя дип әйме. Ну барыбер көн сайын 4-тә, 5-тә торып чыгып китү түгел бит инде. Анда бит инде безнең график бар, дәресләр бар. Анысын да уйлыйм, аннары яңадан кайтып утырам. Белмим нәрсә булып бетәр. концертлар авыррак кебектер белги сиңа. Аның син бит перфекционист, син дә үзеңә шул кадәр планка куйгансың. Ничә яшьтә булды ул теге куйган концерт? Беренче концерт миңа 19 яшь булды микән инде. 19 яшьтә Камал театрында Камал булды бит ул. театрында иде беренче 19 концерт. яшьтә күз алдыгызга китерәсезме? Камал театры сәхнәсендә у заманына Аннан соң да икенче концертта Камал театрында булды, аннан соң Уникста булды. Һәм әгәр дә син ул вакытта үзеңә шундый планка куйгансың икән, хәзер әлбәттә сиңа концертны куер өчен, минемчә, син перфекционист буларак күз алма китерә алмыйм, син ничек күз алган китерәсең үзеңнең концертларыңа, әйме? Гастрольгә чыгып китерлек концертларыңа әйтәм мин. Менә монда җыелган бер генә кую түгел. Олса мин әнә белми дә калдым синең концертың турында. Алай булырга тиеш түгел, берничә көн куярга була. Я булмаса монда эләкмәсәң, Түбән Камага килергә менә халыкка да бәлки сиңа әгәр дә Аллаһ тарафыннан бирелгән икән бу моң. Алсы бәлки аны таратырга да кирәктер, аның өчен мөмкинлекләр бар. Кирәктер. Аның өчен сәләтең бар, матурлыгың бар, бөтен. Без син нәрсәгәдер этәрмибез. Менә языр әле безгә тамашачылар, бәлки языгыз әле, ничек уйлыйсыз? Кирәкме әлеге эшне дәвам иттерү? Я булмаса, Казанда гына концерт кую да зур эш, сүздә юк. Аның теге обесценивать итмибез, диме, руслар әйтмешли. Тик зур гастрольләрне Бу концерттан соң әйтүчеләр булды инде, килегез Чаллыда көтәбез инде, Әлмәттә көтәбез. Районнардан язучылар булды. Нәрсә туктата сине? Кытып булар бит сымракта. Асыл я. Оешып чыгып китәргә кирәк бит. Менә бу эшне менә шулай әкрен генә итеп куярга кирәк. Чөнки кеше барыбер төп ниндидер берәйбердә концентрациясе аның берәйбердә. Яисә синең эшеңнән институтта ничектер бүтән кешеләр алып барырга тиешме, белмим. Кайсы алдыңгы, кайсы. Вакыт дигән әйбер бар, тоже резиновый нәрсә түгел. Илдә алмаса, мен уйлаганым бар, институтта бераз нагрузканы киметеп, гастрольны табырга, әйме? Әйе. Мәсәлән, айга 1-2 выездной концерт эшләргә, ләкин ул рентабельный булмаячак дип уйлыйм мин. Чөнки хәзер концертларны күп куйган очракта гына ничектер акларга була. Финанс яктан. Финансиягы бар бит әле. Финансиягы бар да. Башына түләргә кирәк, алган кешеләргә зур эш инде ул, тырышлык. Әйе, әйдә Гүзәлия киттек. Син оештырасың. Сез бисен концертта бии. Оляны да алырга кирәк. Оляны бийбез, алып барабыз, иртәгә чыгып китәбез концертны турнега. Комплект. Кадерле безнең тамашачыларыбыз, языгыз төрле шәһәрләрдән, менә Асыл ярны кая үзегездә күрәсегез килә, чакырыгыз, әйтегез, без статистика ясыйбыз. Кемдә көтәләр, Чаллыдамы, Түбән Камадамы, Мәскәүдәме Асыл ярны? Бәлки бүгенге тапшырудан соң Асыл яр ничектер
рухланып китер, име, менә чыннан да смотри, теләктәшлек кешенең бит канатландыру өчен иҗади кешегә күбәйер кирәкми. Шулай. Һәм әгәр дә менә син сөйләп утырабыз бит инде менә жертвенность, корбан итү үзеңне дип. Бер яктан карасаң, бу әлбәттә шундый лаеклы эш име, шулай бит. Ә икенче яктан караганда шундый сүзләр бар. Син я корбан, я син җиңүче. Менә үзең сойлыйсың. Корбан да җиңүче дә булып булмый. Син я җиңүчесен, я корбан. Һәм үзеңне мин мәсәлән үземне жәлләп утырган вакытта, ну кызлар бөтенне безнең дә була шундый бер мезгил. Үзеңне жәлләп утырасың. Жәлләп җылап та аласың әле шул мезгилдә. Һәм мин исемә төшерәм үземә. Венера, син я корбан, син я җиңүче. Җиңүче дә корбан да булып булмый. Шуңа күрә максатларга ирешү өчен корбан булып булмый. Зур максатларга ирешергә насыйп булсын. 30, 40, 50. Алсы безнең дусларыбыз Смотри клиникасыннан сиңа шундый сорау. Дөньяга карашыңны үзгәрткән 3 вакыйга, я булмаса 3 шәхес, я булмаса 3 китап, я булмаса фильм. Бәлки бер шәрне әйтерсең, ничек тә ярый. Карашыңны үзгәрткәнме син? Белмим дә даже. Но иң күп мине үзгәрткән вакыйга ул балалар туу. Балалар туу. Мин үземне чынлап та бик жәлли идем балалар туганчы. Бер җиреңдә киселсәм, нәрсәме, авыр булсам, мин андай бер бар иде. Аннан соң нидер бер физически әйтәм, әйе, физически. Әйе. Балалар тугач уже үзеңнең организмыңа дип әйтәгәнемә бүтәнчә карыйсың. Мин үземне аның хәтле жәлләми башладым. Эй, булсын, булай да бик матур әле мин дип. Әле ул балалар кичкенә булганда бит алар белән беләсеңме, бала яшәшеңә баса, или менеп китә, или шиметеп ала. Тешли, имиңне тешли, авыртырып канаганчы, игелек түзәргә кирәк физически. Яшь вакытта шәчләр дә тузган була. Ана яшь ана гел сынала физик яктан бала белән. И син аңа кычкыра да алмыйсың, кыйный да алмыйсың, суга да алмыйсың. Ну, кой вакыт шундый басасың да үзеңнең горурлыгына и дальше яратасың. Шуңа күрә физически мәхәббәт, ул чиста мәхәббәт шулдырлыймы? Син ул моментта корбан да түгел, син бар тикәни. Һәм башкача була алмый. Үзгәртәләр балалар. Минем һәрвакыт чәчләрем менә нәкъ гүзәлияне шикелле тузган иде, шулай дулкын-дулкын иде, ясап йөри идем мин чәчләрне. Хәзер мин менә бала туганнан бирле, Әмир беренче балам туганнан бирле мин иеләсең бит инде балага ничек менә шуның хәле синең ярты метрлы чәчең аның бит битенә төшә. Мин хәзер чәчен туздырып йөргән кызларга да зәр ачуым килә менә. Җыенды шул чәчеңне дип әйтәсе килә. Тумала баш. И мин хәзер һәрвакыт чәчне тырышам инде җыеп йөрергә. Ямсызмы мин алай, матурмы мин алай. Менә шулай бер бетә. Яшьрәк вакытта гел матур буласы килә бит инде. Хәзер мин ничек тә матур кебек инде. Син ничек тә матур. Син чыннан да ничек тә матур. Аллага шөкер. Ә синең менә бу 30 белән 40 арасында нәрсә дә булса үзгәрде? Менә безнең тапшырыбызның исеме 30-40 Дөньяга әзгенә җиңелрәк карый башладым. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Дөньяга әзгенә җиңелрәк карый башладым. Күп кенә мине һаман теге гнобить иткән теге шундый бер була бит. Ник булайсың бу? Ник алай түгел? Ник нишләп шулайсың? Мин үзгәртә алмаган ситуацияларга да мин яраш шулай булсын. Ничек башлады? Кырда без акыл керә башлады безгә алсын. Миңа уже керде? Белмим. Шукынып китсен шунда. Ярар. Димәк шулай кирәк, хәерлегә булсын. Карагыз әле. Менә шундый моментлар миндә хәзер бар. Значит, менә хәзерге ситуация это самое лучшее. Әйе. Дип уйлыйм. Вакыйга турында аңладык. Менә фильм я китап шундый бармы синең яратып укый торган или сине үзгәртә торган фильм? Опять-таки менә шул Малефисента киносын яратам. Шул образ сине нитә? Яратам. Тынычлык бирми? Малефисент образы тынычлык. Карарга кирәк әле. Мин бу сөембикәне әйтер инде хәзер. Берәрнеңдәй образында шәхес мине үзгәрткән. Белмим инде тарихи кинолардагы образларны шулай яратам мин. Юк, асыл яр просто лирик героиня гына түгел, ул теге голубая героиня түгел, голубая героиня гына. Юк, билсәгез, мин на самом деле тоже бик каты үз-сүзле бик каты бер усаллык бар миндә. Ләкин мин начарлыкка җиткезә алмыйм аны. Мин барыбер кешене кичерәм һәм ну мин бер кайнасам, менә өйдәгеләр белә минем уякны, мин магу очырып бәрергә урындыклардан может төшеп китергә.
Өзінің шигі бар сенің Жиі. демек. Жамағат, менің шын көңілім сүйіне, мене шушы сөздерді естуге асыл ярды, шынды шотланам. Қазір студентлар біле. Қазір студентлар біле. Аларға да шаманың ұрындықлар. Тапочкалар іші. Оларға Мелизмді шығарып. орындықлар ішіне. Өзінің де Yok, мен шигі болады. дисциплина яратам. Не дисциплинированность, мен вообще, міне, жінім сүймей не дисциплинированность. Сынға қалған кішілеріне яратмын. Бұл мен. Кішінің вақытына хүрмет білен қарамаған кішілеріне Дұрыс. яратмын. Вақыт, міне, ол бетінде вақыт, это самый ценный ресурс. Сен өзіңе де тілепшен, бошқаларға да тілепшен. Әлбәтте. Иріңе де тілепшенмісің? Иріме де тілепшен, балаларыма да тілепшен. Олар оңа нешік сен бі тілепшен болырға мүмкенсің, міне ол оңа реагир өтмеске мүмкін. Мен түгі Тыңламасалар. тыңламасалар Бір мәселен. үш раунд Ұрындық шады. Yok, ол бик сирек булырга мөмкин. Ол булырга мөмкин, мәсәлән, 10 елга бер. Бұл жиыла бара, жиыла да 10 жылға Юк, шарт. менә инде бик каты соңгы чиккә җитсәм генә мин шундый булырга мөмкинмен. Мин на самом деле түзәм. Вулкан Әйтеп шартлаган. карыйм, җайлап карыйм, алай итеп карыйм, булай итеп карыйм. Ну инде настолько да инде менә соңгы чиккә җиткезсәләр мине. 10 елға жиылған пружина көз алдыңызға кетіресің, сіз ол недей дәрежеде Везувий вулкан. Қайнап шыға. Урындык ичмаслык, ну булай дулап алган вакытларым була минем. Шәп, Була. шын қатын қыз. Ой, Аллаға керек. шүкір, біздің кебек екен. Дулап Аллаға алу керек. шүкір. Смотри клиникасы бүтін ғойле үшін заманша офтальмология зәгі. Смотри клиникасы сіздің көзләріңіздің сәлемәтлігін қойғырда. Утыз, қырық, иллі. Асылыяр, міне 40 ешке енді жеткенде, біз енді бүгін қазір ауыз отырып айта алабыз. Оңышның сірі нәрседе деп ойлайсың сен бүгін? Бүгінгі ойларың білен. Оңышның сірі Оңышның формуласы бар ма? Гомумән, иң баштан үз юлыңны дөрес сайлый белергә кирәк. Үз урыныңда булырга кирәк. Тырышлыксыз да булмый. Ялкау ятып торыр, бәхете артып торыр дигән әйбер дә бар бездә, әйме? Кайбер чакта, ну, миңа калса бу әйбер бик эшләмидер, уңыш дигәндә. Барыбер нинди генә уңышны актарып карасаң, анда бик күп хезмәт һәм тырышлык бардыр дип уйлыйм. И все-таки Аллаһ Тәгаләдән бирелгән ниндидер бер менә момент. Ходай Тәгаләнең менә Язмыш. амин дигән вакытлары. Везение диләрен деймен, бір удача. Везение, әйе. Язылған дилер бит бар мендер зор. Бізде бәхет көкейі дейлер. Әйе. Бірінші мәртебе ишетем. Бик зур рәхмәт безнең тапшыруыбызга килүең өчен. Безнең Рәхмәт сезгә, кызлар. яраткан тамашачыларыбыз тапшыруның астында менә комментарийлар бар аларга яза торган. Анда синең белән бәйле берәр кызыклы хатирә, бәлки нәрсә язсыннар микәйдә, берәр бирем бирәбез һәм алардагы җиңүчегә берәр дә синнән приз. Яра, миннән флешка булыр. Флешка, җырлар белән? Җырлар белән О. флешка, бәлки Әй. үзеңнең неңдә Автограф куерсың, менә кызанча каршымында. Ну, без аны Үзем әзерлибез. белән ул бар. Димәк, нәрсә язып Нәрсә җибәрсеннәр? сорыйбыз? Сорау бирсеннәрме, я шигырь җибәрсеннәрме, ниндидер нәрсә анда. Синең белән бәйле хатирә, бәлки бөтен нәрсәдер бардыр. Мөмкин. Или кызыклы комментарий. Ни өчен сез асыл ярны яратасыз? Евровидение вақытында күпме ақша әрәм иттіңіз, сіз шуны сумырсы жазып жібер. Яра, Гүзәлия, ничә соң әрәм иткәнең бирим? Ол енді мен хатırlayып қой. 35 сум булган. Бәлки гомумән асыл ярга ни өчен гастрольләр белән, мәсәлән, анда чит төбәкләргә, татарларыбызга барып җитәргә кирәктер. Үзегезнең кызыклы комментарийларыгызны димәк җибәрегез. Әйе, Һәм кызыл комментарийга әйе. булачак безнең приз. Безнең Рәхмәт, белән бик булуың зур. өчен рәхмәт сиңа, ихласлыгың өчен рәхмәт сиңа. Сезнең белән без тиздән очрашырбыз. Исән-мин булыгыз. Сау булыгыз.